Senin sәләтле кыз икәнеңне, тавышыңны һәм инде клибыңны күрдек. Шәһәрнең иң бик ноктасында төшердең син беренче клибыңны, ялгышмасам, иң популяр музыкантларга мөрәҗәгать иттең. Оскар Усманов, синең аннан башка Айнур кебек, Шәрәпов кебек яшь, талантлы кешеләргә мөрәҗәгать итәсең. Менә кызык безгә Айдар белән ничек җырлыйсыз сез? Ничек таныштыгыз? Айдар белән без бергә Казан дәүләт һәм мәдәният сәнгать университетында укыйбыз. Без Венера Хатуна Ганиева кафедрасында белем алабыз. Анда гомумән шундый атмосфера җылы бик һәм безнең ул класста инде бик күп парлар барлыкка килде. Инде туйлар да үткәрдек. Һәм Айдар белән менә без төрле курсларда укысак та бик яшанда күрештек. Һәм аның кайсыгы сиңа игътибар иттең? Җырлагач та бигрәк тә якын булып киттем, әллә инде гомумән кеше буларак та ул сөйләшкәндә аның гадилеге шунда. Юк, мин башта аның җырларын ишеттем, контактта аның җырларын тыңладым һәм менә ул зачет көнне ул җырлаганда мин аны шундый тыңладым һәм аннан соң инде безнең дуэт барлыкка килде һәм инде мәхәббәт хисләре. Һәм сез беренче клип төшердегез аның белән. Синең икенче клип була инде, әйме? Әйе. Син беренчесен үзең аерма төшергән бит, әйе бит? Әйе. Аннан соң Айдар белән төшердең. Әйе, беренче клипны төшергәндә мин Айдар белән таныш булмадыган идем. Һәм менә сез кайларда булырга өлгердегез Айдар белән? Һәм кайларда чыгыш ясыйсыз? Быел менә бик безнең вакыйгаларга бай. Гомумән без менә клиптан соң инде ягымлы яз дигән конкурста катнаштык һәм диплом алдык. Аннан соң безне җомга киче проектына чакырдылар, без анда әйтелмәгән мәхәббәтем дигән җырны җырладык. Җәй көнне минем ТНВда концерт чыкты һәм без анда Айдар белән ике дуэт җырын. Концерт чыкты? Синең үзеңнең концерт булдымы әллә инде? Әйе. Шәхсән үзеңнең концерт? Телевизион концерты, әйе. Аны инде күрсәтәләр, берничә мәртәбә кабатладылар. Хәзер кайбер җырларын сайлап күрсәтәләр. Менә анда без ике дуэт җырладык. Һәм менә көз көне. Менә ничек сез бер-берегезне тоясыз һәм бер-берегезне аңлыйсыз, чөнки бит инде ул егет белән кыз анда хисләр дә бар, иҗат инде ул, тагын бер нәрсә аны тиешле дәрәҗәдә тотарга кирәк, тиешле дәрәҗәдә җырларга кирәк. Бер-берегезне сүгәсезме әллә гел мактап кына үстерәсезме? Минемчә, сәнгать кешеләре аларга аларның сөйгән яртысы да сәнгать белән бәйләнергә тиеш, чөнки бер-береңне, гомумән отношения мөнәсәбәт егет белән кыз мөнәсәбәтләрендә бер-береңне аңлау бик мөһим һәм ике сәнгать кешесе булганда алар әлбәттә инде бер-берсен аңлыйлар. Сез аңлыйсыз димәк Айдар белән бер-берегезне? Аңлыйбыз һәм бергә инде җырлыйбыз, җырлар язабыз. Тавышларыгыз туры килдеме соң? Менә укытучыларыгыз ни әйтте сезгә? Киңәшләр бирделәрме? Укытучыларыгыз белән сезнең бергә җырлап йөрүегезне? Әйе, Венера Хатуна безгә бик булыша, безнең белән җырлар өйрәнә, безгә киңәшләр бирә. Клипта да ул билде бөтен процессны, үзенең киңәшләрен дә әйткән иде. Һәм безнең тавышлар туры килә. Алга таба менә Айдар күпмедер әйттем икән, син дә әйтеп киттең, инде планнарда яшыйсыз. Әйтәләр менә соңгы 5 елга, бәлки соңгы 1 елга нидер планнар корырга тели. Планнарны менә без уңышка ирешергә теләгән кешеләр инде. Сез дә уңышка ирешергә телисез дип аңлыйм, чөнки бик тырышасыз, йөрисез. Без менә көз көне гастрольләргә чыктык. Минем өчен ул беренче гастрольләр. Айдар инде йөргән иде Башкириядә. Һәм без Татарстанның зур шәһәрләрендә, Башкортстанның зур шәһәрләрендә чыгыш ясадык. Һәм алдагыда да концертлар куярга, катнашырга концертларда. Мәктәп еллары дигән хитең радиоларда яшәнгән инде. Шундый хитлар көтеләме соң тагын? Әйе, көтелә.
Менә без яңа җырлар яздырабыз хәзер. Мин Якшембетов җырларын Альфред Якшембетов. Якшембетов җырларын яздырам хәзер менә процесста. Сен үзең язасың бара җырлар? Юк. Юк. Айдар гына күпмеләр. Нәрсәдер эшләгән аксайым. Бер җыры, ул язган җыры, телевизион концертта чыкты. Танышудан барак дип атала. Ярый, уңышлар. Рәхмәт.